Абдурахман Расулев Шейх Зайнулла Расулевнің варисы. Оның турасында бик югары фикердә Ризаэддин Фахриддин булган икән. Абдурахман Расулев турасында. Иман ул теге дин ул үз туган илеңдә ярату дигән нәмәләрдә. Менә Абдурахман Расулев ысынлап та ул ысын ядитсе буларак бик күп реформалар үткәргән. Изге хугышка сакыра инде мусламаннарда алдан күрә белгәннәр типендә. Алдан күрә белгәннәр вакыйгаларда һәм шул вакыйгаларда куллана алганнар тиенде. Мәсәлән, Был шигырь бик әсир итеп Зайнулла Ишандылы тәнкыйтьләй, монда мәдрәсәләргә тәртипләрдә тәнкыйтьләй. алгарак тарихка кайтыйк. 1936 елда безнең белеүебезчә үлеп китә бөек шулай ук галимыбыз, шәхесебез, шулай ук мөфти Ризаэддин Фахриддинов. Һәм ул үлеп киткәннән соң диния назаратында башлана репрессиялар. Онда бөтенләй тиярлек репрессиялап сыгалар инде онда кешеләрне, дин әһелләрен. Һәм 1936 елда улар бында Абдурахман Расулевты сакырып алалар инде. Ул онда безнең шул Тройскиде яшәгән була, шунда мәстә эшләгән була инде, мөхтәсиб булып, ахон икенче төрле дип әйтәбез. Ахон булып эшләгән йөргән кеше була инде. Һәм уны сакыртып әйтәләр инде. Бөтенләй дин назаратын бетергә теләйләр инде. Совет нимәләре җитәкчелеге, ләкин ул шунда әйтә бит инде. 5 елдан соң кире асырга туры киләсәк дип инде, чөнки аны асхагы ул вакытта асу катмарлырак була инде. Һәм ул оның шул нимәһе менән дә, һәм икенче бер сәбәбе бар инде. Мәсәлән, диния назараты үз-үзенә таркалга, совет илендә ул үзенә бик негатив нимә була инде. Реакция булыр инде башка илләрдән дип әйтәйек инде. Һәм шунлыктан диния назаратын хаклап алып калалар улар. Белеүебезчә шул 1936 елдан шунда съездда әйтәләр һәм Абдурахман Расулевты мөфти итеп хәләйдәр. Һәм ул 1950 елга хәтлем үзенең үлеменә кадәр инде мөфти булып тора. Күпчелек Абдурахман Расулевны мөфти итеп белә бит инде. Аның мөфти буларак эшен беләләр. Сугыш вакытында булган ул мөфти. Һәм ул мөфти булган чорда мәчетләрнең саны күбәя. Аннан да алдарак Ризаэддин Фахриддинов була бит инде. Вот. Ризаэддин Фахриддинов вакытында мәчетләр ябыла, күп мәчет ябыла. Белгәнемчә, шул безнең җир Башкортстаныбызда 12 мәчет калган дип әйтәләр. Вот, шуның берсе безнең Туймазы районында беләм, Җигитәк авылында, берсе Чишмә районы Барсуан баш авылында калганнарын белмәйм инде. Без аны күбрәк шул яктан беләбез, ләкин аның тагын бик зур әһәмиятле роле бар. Ул танылган атаклы шәхес Шейх Зайнулла Расулевның улы. Зайнулла Расулев 17 елның февраль айында вафат булганда халык җыелган, шунда инде һич шиксез бүтән кешеләрнең, җыелган кешеләрнең фикерләре бердәми. Нинди фикер? Абдурахман Расулев Шейх Зайнулла Расулевның варисе. Һәм варисенә түгел, хәлифәсе, дәвамчысы. Шушы югары кимәлдәге тарикат сирренең сирре аңа күчә. Абдурахман Расулев аның беренче варисе булып, ул турыда инде шуңа күрә мәгълүмат әз, бик күп сөйләмәйләр. Чөнки бу инде совет чорында ишанизм дигән статья булган. Аны Утыртканнар. Бик күп хәзрәтләрне, ишаннарны утыртканнар. 45 елда Башкортстан ерлегендә хаталанмам 12 мәскенә кала микән или мәстәр бик әз кала инде. Була теге мәсеттәр.
теге нинде дип әйтәләр, подпольный. Тик официаль асык мәстәр кирәк була. Шул хугыштан һуң Сталиндың әпәт ул рөхсәт итеп биреп ике мәсет төзелә. Береһе Миес калаһында, икенчесе Ишембай калаһында. Мәсәлән, яңадан мәсеттер төзеләр Совет осырында. Уйлап караһаң, менә Габдрахман Расуловның алган нимәләре менә дотацияләре менән инде әйтәйгәндә, ул мәсеттер астыралган. Шулык менә нелегальный дип әйттем бит инде, подпольный дип әйттем инде. Ошо яшерен булган нәмәләрдә лә легализовать итеп, уларды официально эшләтеп ибәрә инде. Тыю теге басыл кәмей бара инде. Басалар ул хәтлем түгел элекке һәм. Мәсәлән, баштагы идеология буенча алдаһын караһаң, бөтенләй динди юк итәргә теләйләр бит Совет иленә. Ну, кисеп таштарга. Ләкин уны кисеп карайлар башта бит инде. Менә башкорт диния назараты була бит инде. Хәзергә Думырбы дип йөртәләр бит инде. Ләкин менә 36-нчы елда ул диния назаратын тулыгын сайып үтәләр. Башкорт диния назаратын тулыгын сатып сыгалар. Уңга теге ихатасы һәнә хәтлем уны атып куялар иде улар. Бер хәле калмай инде. Мөфтидән башлап һәммәһендә менә безнең бу ошо үзәк диния назараты гына торып кала инде. Менә Тукай урамында урынлашкан. Шул аралыкта безнең икенче дөнья хугышы башланып китә. Шулай ук Бөек Ватан хугышы була бит инде безнең ил менән. Был хугышта Габдрахман Расуловның роле бик зур. Чөнки хугыш башлану менән Габдрахман Расулов үзенең диния назарат астында булган мусулмандарга инде Совет иленең мусулмандарына ла аны өндәшү сыгара бит инде фашист илбасардан каршы хугыш итеп куркмагыз һәм теге туган илгә дә яратыгыз дип инде һәм фетвала була бит инде шул теге башкортлар әйтәләр фәтва диләр бит инде фәтваһы уның шулай куркмаска туган илеңә яратырга һәм уны хакларга сакыра инде изге хугыш дип атай инде уны хәзерге термин әйтәк ул джихад дип аңларга була инде гарәп терминнәре менән. Бөек Ватан һугышы башлануы ил етәкчелеген кайһы бер мәсьәләләргә карашын, мөнәсәбәтен үзгәртергә мәҗбүр итә. СССР баштан ук атеистик дәүләт дип игълан ителүгә һәм дингә каршы көчле көрәш алып баруга карамастан, зур куркыныч туу менән дәүләт дини оешмаларга, дин әһелләренә ихтыяҗ барлыгын таный. Шул исәптән 30-нчы елларда властьтың каты кысмы астында булган Өфөләге мусулмандардың үзәк диния назаратына ла мәрхәмәтле мөнәсәбәт булдырыла. Ул вакытта мөфти булган Габдрахман Расуловның кызы Сафуат Рахмангулова истәлектәрендә. 1941 елның август айында безнең өйгә Башкорт АССР хөкүмәте рәисе килде. Улар атайым менән оҙаҡ ҡына ваҡыт аралашты. Ҡунаҡ Совет власының ислам диненә ирек биреүен, дини ойошмаларҙың эшмәкәрлеген ҡыҫырыҡламаясағын, элек ябылған мәсеттәрҙең ҡабаттан асыласағын әйтте. Ошоноң менән үҙәк дини назараты эшмәкәрлегенең яңы этабы башланды. Совет хөкүмәте өсөн кәрәкмәгән ойошманан ул файдалы үҙәккә әйләнде дип хәтергә ала. Был осрашыуҙан һуң Габдрахман Расулов үҙәк дини назараты исеменән мосолмандарға мөрәҗәғәтнамә яҙа. Мөрәҗәғәттә Совет власының динде ҡыҫмаясағы, мәсеттәр тергеҙеләсәге, уларға лайыҡлы имамдар хеҙмәт итәсәге, мосолмандар ҡурҡмайынса дини йолаларҙы, ғибәҙәттәрҙе үтәй аласағы әйтелә. Әлеге ваҡытта ти Габдрахман Расулов, ҡурҡыныс һуғыш бара. Беҙҙең ватаныбыҙ, ғаиләләребеҙ ҡурҡыныс аҫтында. Беҙ Советтар союзы мосолмандары ҡыҙыл армияға, бәләгә тарығандарға, ҡасаҡтарға ярҙам өсөн бар көсөбөҙҙө һаласаҡбыҙ. Һәр мосолман был эшкә хеҙмәте һәм аҡсалата ярҙамы менән үҙ өлөшөн индерәсәк. Дип мөрәҗәғәт итә Габдрахман Расулов дин ҡәрҙәштәренә. Мөрәҗәғәт башҡорт, татар, ҡаҙаҡ, үзбәк телдәрендә баҫтырылып, төрлө ҡалаларға ебәрелә. Мәсеттәрҙә, завод цехтарында, ҡала йыйылыштарында уҡыла ул мөрәҗәғәт. Фронтҡа ярҙам эшенә мосолмандар әүҙем ҡушыла. Улар төрлө төбәктәрҙә йәшәүҙәренә ҡарамаҫтан, фронт өсөн аҡса күсерә һәм ошо туралағы квитанцияларын үҙәк дини назаратына ебәрә. Аҡса күсереүҙәр буйынса күҙәтеү алып барған башҡорт хөкүмәте иғәнәләрҙең күплегенә хайран ҡала. Изге һуғышҡа саҡыра инде мусулмандарҙы һәм ысынлап та был ҙур роль уйнай уның саҡырыуы. Телеграммалар ебәрә бит инде ул региондарға, теге республикалар күп була инде беҙҙең союз республикалары шуларға. Шул саҡта Башҡортостанда ғына түгел, Башҡортостанда ғына түгел, бөтә Рәсәй, бөтә Совет иле буйлап. Онда Үзбәкстан, Ҡаҙағстан, Азербайжан, Кавказ илдәре, ҡайҙа мусулмандар йәшәй, һәммәһенә лә шул барып етә ул. Телеграммалар шулай китә, бөтә ил буйлап. Мотивация һамаҡ шундай булмағанмы әллә? Мотивация булған, ләкин яңы Совет иле үзендә алып ҡарайыҡ, ул яңы төҙөлгән ил була, унда төрлө
мына диндә генә яшәп өйрәнгән кешеләр дә булалар. Мәсәлән, кайбер кешеләр Совет илен кабул итмәйләр, кайбер мусульман кешеләре бит инде. Шундай кешеләр дә булган булалар. Улар кабул итмәһәләр дә үзләре генә шым гына яшәп яткан кешеләр дә булган. Һәм менә уларда менә Габдрахман Расулов сакыра инде. Шундай кешеләргә лә һәм мусульман кешеләренә төбәлгән булган инде бу нимә? Бөек Ватан һугышына мусульмандар өчен изге һугыш яһат статусы бирелә. Бүгенге көндә был хакта бик атлар белә. Үдәк, уның идеологияһын булдырырга тырышкан тарихчылар ошо тарихи вакыйганы ситләтеп үтә. Шуңа күрә лә уку йортларында укытылган тарих китапларында уны очрату мөмкин түгел. Һугыш вакытында Үдәк дине назараты янындагы мәсҗидтә Тукай урамы җәмәгать менән 5 вакыт намаз, йома, байрам намазлары укыла. Яшьтәр дә, олылар да Аллаһ йортына йөри. Шулай ук мәсҗидкә килүчеләр арасында эргәләге хәрби госпитальдә дәваланган солдаттар да була. Яйгы һынында халык үтә күп йыелганга күрә гыйбадәтләр ихатала үткәрелә. Өфенән алыс түгел урында Турда армия тора. Ондагы солдаттар оборона заводында яңа цехтар төзү менән шөгыльләнә. Башлыса Орта Азияны булган солдаттар урыс телен белмәй, туган телдәрендә һөйләшә, милли кием киеп йөри. Яшәү шартлары бик хөрт була. Солдаттар Урал таударының климатына авырлык менән яраклаша. Яш авырый, якында дәвахана булмаганга күптәре вафат була. Габдрахман Расулов был туралы белеп калгас, шунда ук кәрәкле саралар күрә. Башкортстан мусульмандары солдаттарга кием халым, азык-түлек менән ярдәм итә. Мөфтийдең ярдәмчесе Мөхәммәд хәзрәт юма һайын хәрби частька барып йөри. Дини назараты һорау буенча бу көндә солдаттар ял итә, монса төшеп йома намазларында катнаша. Үдәк дини назараты закаттың мотлаклыгын искәрткән фәтвәле кабул итә. Акса теге нимәләр сыгара башлады, фәтвәләр закат буенча. Мәсәлән, шул закат нимәһе буенча сыгарганда әйтә инде, теге танковый бригадага әйдәгә теге закатты шунда ярга тәкъдим итә инде, танковый колонна тип инде төзергә. Һәм буны ул әйтә, менә үземдән 50 мең сум акча бирәм дип, һәм мусульмандар онда хәзер суммаһын төгәл генә әйтелмәм, но күп акча еп шул танкларга акча бирәләр, танковый колоннага инде. Бу ул вакытта безнең әйтәләр бит инде теге Урысалып әйткән главный командующий булат инде, теге Сталин тарафынан да бик югары баһалана һәм ул гәзиттәр дә басылып чыга инде. Габдрахман Расуловка рәхмәт әйтә инде менә теге безнең Совет армиясына ярдәм итүеңдә дип инде. 1943 елда Известия газетында басылган телеграммала Габдрахман Расулов танк колоннаһы төзү өчен 50 мең сум индирүен хәбәр итә һәм мусульмандарды ошо эшкә кушылырга сакыра. Сталин уга җавап итеп: "Һезгә Кызыл армиянең бронетанклары хакында хәстәрлегегез өчен рәхмәтемне белдерәм. Иосиф Сталин" дип яза. 1943 елда Габдрахман Расулов Сталин менән сораша. Бу сорашуда ил башлыгы мусульмандардың Үдәк дине назаратының Мөфтийдең фашизмга каршы һугышта зур ярдәм күрсәткәне өчен рәхмәтен белдерә. Һугыш елларындагы эшмәкәрлеге өчен Үдәк дине назаратына бераз йомшак мөнәсәбәт күрсәтелә. Һугыштан соң китап сыгарырга рөхсәт ителә. Габдрахман Расулов әзерләгән гарәп хәрефләре белән йыелган Ислам дип аталган китап Мәскәүдә дөнья күрә. Берничә айдан 22 данаһы кириллицага әйләндерелеп, күчерелеп языла. Мөфтий уларны урта яшьтәге иң ышанычлы, лаеклы кешеләргә генә тапшыра. Һәм бу нимәне күрәтә мусульманнарның шуй катнашуы инде. Һугышта Совет иленең итәкчелегенә шул Сталинга күрәтә мусульмандарның уга карата бу һугышта ыңгай булуларын һәм улар теге исәк әйтергә илде бүлгеләргә теләмәйләр, бердән булгандарын күрәтә. Менә Гитлер бит теге якта нимә ул һугыш башлангач та нимә төзәләр башлайлар. Идел Урал нимәһен төдәр легионнарын, Кавказ легионнары барлыкка килә. Ну, милли легионнар барлыкка килә, башлай мусульмандарның. Ләкин уның теге уйлаган идеялары килеп сыкмай һәм менә бу нимәһе күрәтә, шу Габдрахман Расуловның роле күрәтелә. Ул менә шул вакытта фәтвәләр сыгарып нитәү менән мусульмандар үз иле өчен, туып үскән иле өчен һугышкандарын күрәтә. Менә ул онда фәтвәләр дини юлларга караһаң, онда нимәләр бар инде. Иман ул теге дин ти ул үз туган илеңдә ярату дигән нимәләр дә һөю дигән нимә килә инде. Шундай сүзләр менән язылган нимәләр бар инде. Тулы текстта кара кирәк әлбәттә. Бөек Ватан һугышына тиклем Совет власы Үдәк дине назаратын төрлесә кысырыклай, уның проблемаларына битараф кала.
Ләкин илгә ябырылган бәла уларның дингә карата мөнәсәбәтен үзгәртергә мәҗбүр итә. 1942 елда Өфөлә Үдәк дине назаратында Советтар Союзы мөселманнарының гадәттән тыш съезы үткәрелә. Онда сыгыш яһаганда Габдрахман Расулов дин кардәшләренә түбәндәге һүзләр белән мөрәҗәгать итә. Хөрмәтле мөселманнар, Аллаһ Тәгаләнең һәм уның Расулы Мөхәммәд пәйгамбәрнең әмере һеҙҙе үҙ көсөгөҙҙө йәлләмәйенсә, һуғыш яланында ватаныбыҙҙы, мөселман донъяһын бар кешелекте азат итеү өсөн фашист илбаҫтарҙарына ҡаршы һуғышырға саҡыра. Тылда ҡалған ирҙәр һәм ҡатындар, ҡыйыуһыҙлыҡҡа һәм паникаға бирелмәгеҙ. Һуғышты уңышлы алып барыр өсөн кәрәкле әйберҙәр эшләү һәм халыҡты тәьмин итеү өсөн бар көсөгөҙҙө һалығыҙ. Фашист Германияһына һәм уларҙың ҡуштандарына ҡаршы ватан һуғышында үҙегеҙҙең хаҡлығығыҙҙы дәлилләп, бар донъя алдында тыуған илегеҙгә тоғролоғоҙҙо иҫбатлағыҙ. Мәктәптәрҙә һәм ғибәҙәт бүлмәләрендә Ҡыҙыл армияның еңеүенә дуға ҡылығыҙ. Беҙ, Советтар Союзында йәшәгән ислам ғалимдары һәм дин әһелдәре, бар мөселмандарҙы бергәләшеп, ватаныбыҙҙы һәм барлыҡ мөселман донъяһын фашистарҙан һәм уларҙың ҡуштандарынан һаҡларға саҡырабыҙ. Бөйөк һәм шәфәғәтле Аллаһтан дошмандың тиҙ арала еңелеүен һорайбыҙ. Ти мөфтөй. Мөрәжәғәт Советтар Союзының бар мөселман халыҡтары телдәренә, ғәрәп, төрөк, хинди телдәренә тәржемә ителә һәм ҙур тираж менән таратыла. Мөрәжәғәттең ҡағыҙ варианты илдәге күпселек имамдар, мөхтәсиптәр имзаһы аҫтында Труд гәзитендә баҫыла. Башҡорт халҡы фронтҡа тип ҡайҙан аҡса алған? Ул шул фәтуә сыҡҡандан һуң. Һәм ул аҡса булғанмы? Әйтәйек, аҡсалаты тапшырғандар булғандар. Аҡсалаты тапшырғандар күп булған. Олар аҡсауында күп йыялар, миллионлап һанала ул. Аҡса прям. Аҡса. Шулай уҡ әйтәйек, мәҫәлән, башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының кейемдәре була бит инде, милли кейемдәре дип әйтәбеҙ бөгөнгө көндә. Мәҫәлән, улар күптәре беҙҙең ҡиммәтле металлдарҙан эшләнгән. Бөгөнгө көндә, бөгөнгө термин әйтһәк, ул драк металлдар тип әйтелә, или бума теге редкоземельный металлдар тип әйтергә була даже. Шулай итеп әйтергә була инде уларҙы. Улар башҡорт ҡыҙының теге ҡашмауы, мәҫәлән, түшелдәрәктәр, дөрөҫөрәк нисек булалар инде. Уларҙы эксперттар әйтер, улар бит ауыр тарталар. Һәм мына шундағы ҡатын-ҡыҙлар һуғыш башланғас, шуны ла ишетеп, һәм теге фарман да була инде. Ҡатын-ҡыҙҙар үҙҙәренең нимәләрен үҙҙәре апарып тапшыра башлайҙар, шуны бирергә тип. Сөнки нимәне асып ебәреү, тимерҙе, ул металлдарҙы табыу фронт барғанда ҡиммәткә төшә, кешеләр дә артыҡ юҡ бит инде, бөтә ирҙәр тиерлек теге һуғышта, фронтта. Быларҙы әҙер табылған нәмәләрҙе апарып ташырлар да, йыялар да, заводтарға апарып, иретеп нимә эшләйҙәр инде. Кәрәкле теге нимәгә инде һуғыш ҡоралдарына кәрәкле элементтар, һуғыш ҡоралдары эшләгән булалар инде. Шул тарихи ваҡыттағы власть ниндәйҙер указдар сығарып, халыҡтан ҡомартҡылар йыйып алғандарында. Ҡайһы ваҡытта үҙҙәре теләп биргәндәр, улар сөнки идея өсөн торғандар. Кемдәрҙеңдер улар һаҡлап алып ҡалғандар, тырышҡандар, йәшергәндәр, әммә килеп йыйып алып киткән осорда булғандар. Әбеллә селтәрҙәр бар, ҡайһыларын мейескә йәшереп һаҡлап алып ҡалғандар. Улар һаҡланғандар инде шул боронғо сағын әйтеп. Кемдәрҙең өйҙәрен мөйөшөнә һалғандар. Мәҫәлән, ҡомартҡылар бар, бер апайҙыҡы, ул ата-бабаларын һөргөнгә ебәре алдынан һиҙгәндәрҙер, бәлки белгәндәр, улар өйҙөң мөйөшөнә йәшереп өлгөрәләр, үҙҙәренең көмөштәрен. Өйҙөң мөйөшөнә йәшерәләр, уларҙы һөргөнгә ебәрәләр, ул өй янып китә, ҡайтыуына улар беләләр бит инде, унда биҙәүестәр ята икән. Шул өйҙөң мөйөшөн ҡараһалар, нимәки биҙәүестәр ятып ҡалған тип. Һәм бөгөнгө көндә улар ғаилә архивында, ғаилә коллекцияһында шул биҙәүестәр ҡарайып ҡына ята инде. Кемдәрҙер сәңгелләк аҫтына алып ҡалғандар.
Көп гаилелерден йыйылып алгандар. Хатта кай вакытта буштан буш шул идея өсөн йыйгалар да, хатта тарихтар бар, шул видеосты берген кишилер, кошалар, икенче кишилер күрүп калалар. Да yüzüklerin көргәндәр, икенче гаиләләр, икенче кеше тагы өргән. Димәк, ул үзенең фронт өсөн бирелгән булган өчен дә авылын өсөн бармаган ул икенче кеше кулына эләккән дә куйган. Күп вакыйгалар Альбина Хажиевна гаиләһен әсәһенеке шулай булган. Өйдөгөн икенче кешеләр күргәндәр һуңнан. Аксаны шайып ялар инде. Ну, әйтер кирәк менә шул бер әйткән нимә ысулым шул нимә бит инде шул. Һәрбер районнарда төбәктә үзләренең шул нимәләре була, улар шул ялар да аксаны тине назаратына алып килеп бирәләр дә, ана шул муллалар теге хәйр садаканнан нимәләрдән йыелган аксаларды улар шайып тапшырып нимәкә инде. Акса йыйгандар инде. Ул хәзерге заманда күп. Хәзерге заман дип әйтергә була. Шунда ук ысул менә халык шулай айткан инде. Ну, ул вакытта был нимә катмарлырак була ул хәтта. Чөнки хугыш уйлап карагыз, онда бит ирдәрдә кырып алып китәләр хугышка. Исән хирәк онда авылда оллар калалар, катын-кызлар калалар һәм яшь балалар кала. Ну, теге хугышка ярамаган, теге бөтенләй бармаган кешеләргә дурып кала. Мына нимә һәм ярдәм итәләр дип әйтергә теге була. Безнең халык күпләп ирдәр китә бит инде, безнең ирдәрнең күпләре кайтмый. Ну, зур цифралар яу-ялында ятып кала күпләп. Безнең нимә алып китәләр еще? Аттар китә безнең тулыгынса. Безнең аттар кайтмай. Бабич Абдрахман турында бер язганмы? Бабич Габдрахман Расулов турында язган, әлбәттә. Оның китабы насында бар. Габдрахманга багышланган юлдары шулай ук сатира һәм Бабичтың филетоны бар. Ишан үлгәс дигән улында шунда Зайнулла Расуловтың үлемен хүрәтләп китә һәм онда Габдрахман Расулов та яза инде. Яхшы яктанмы? Ато Габдрахман Расулов та бик аңгай хазатлай. Укымышлы дип теге ялнышып кына китмә, 4 елдан гына бар инде. Ул вакытта Бабич үзе яшь була бит инде бөтенләй. Ул күпкә яшәрәк була улардан. Бабич минем уемса үзенең танышлыгы аша һәм шундагы кешеләрне белешлеге аша теге инеп кала алган, чөнки башка кешеләрне индермәгәннәр был йылышка, уны ябып куйганнар, ул бикле үткән һәм унда хатта хаксаларды ла куйганнар. Теге ситят кеше кирип белешеп сыкмаган дип. Бабич инеп өлгергән һәм үзе яза ук. Мин шул танышлык аша тегене бер мишендә ултырып калдым дигән инде шулай инеп калдым һәм истән вис күргән. Теге ни бөтә процессты бына Габдрахман Расулов та хайлаган процессты. Һәм шугала ул тулыгынса тасвирлай һәм ул берничә буын кешеләрнең теге фикерләрен килтерә. Оларак буындар бөтәһе ризалашкан. Әйе, менә Габдрахман Расулов Габдрахманга атаһының юлын дәвам итүсе дип дәвам икелетә дип. Әмма һуңнан Бабич яшьтәр менән аралашкан һәм яшьтәрнең фикерен ишеткән. Алар яшь шәкертләр, яшь муллалармы, теге улар йылышып кирәһенсә танқид үтенән күргәндәр. Чөнки без нисек кенә әйтһәк тә теге традицион позиция бу әйтәк Зайнулла Ишан сынлап та ул бөек теолог булган, бөек рухани һәм сынлап та уны әүлия итеп кабул итәләр бит инде. Әмма әйтәк уның төрле шәкертләре төрлесә карашта булган ул карата. Һәм уның Рәсүлия мәдрәсәһендәге булган теге кагыйдәләр һәм ундагы булган теге тәртипләргә карата төрле фикердә булган кешеләр. Был яһәттән мин телгә алып китә алмайм, алып китмәй булмай. Зайнулла Ишан шәкертләренә дигән шигырь бар. Белһәгез, уны әле 1901 елда беренче шигырь уның һезгә билдәле шагыйрь Мәҗит Гафури язган.
Ишан шәкертләренә тигән ул Зәйнулла Ишанда укып йөргән Расулия мәдрәсәһендә Троицкида. Һәм был шигырь бик әсир итеп Зәйнулла Ишанды ла тәнкыйтьләй, ундагы мәдрәсәләргә тәртипләрне лә тәнкыйтьләй. Теге куштан булып йөргән шәкертләргә карата теге тәнкыйть утына тута Мәҗит Гафури. Ошо шигырь менән ул әдәбиятка килә. Беренче шигырь уның умман теге һәм ул Мәҗит Гафурины искә алһак теге уның тормышын юлын мәдрәсәлә ул әйтәк ул үзе бик ярлы гаиләнән бит инде һәм үзе ятим бала һәм ул бына бай шәкертләргә ялланып, уларга бөтә эшләрен эшләп, улардан гел хурланып, уларны кәмһетеп, туҡмап йөрөткәндәр һәм ул шуны тоеп яшәгән, күргән. Һәм шул тәртиптәрне тәнкыйтьләп, ул ошо һеҙҙең Рәсүлия мәдрәсәһендә мына шундай тәртиптәр, һеҙ буны Зәйнулла Ишан үҙегеҙ теге һеҙгә яҡыныраҡ мына байыраҡ теге синовтар һәм һеҙгә яҡыныраҡ шундай шәкерттәр кешеләр. Әммә теге ғилемгә тартылған, дингә, белемгә тартылған кешеләр түгел дип теге тәнҡит утына тотҡан бит инде ул шиғырын. Тимәк, был 1901 йыл. 1917 йыл Бабич үҙенең яҙмаһында, ошо памфлетында, репортажында ул шул уҡ теманы дауам итә. Минеңсә, бында ул теге юмористик форматта ла яза, теге сатира итеп тә. Әммә был памфлеты минеңсә Ғабдрахман Расуловка ҡарата түгел, ә киреһенсә уның атаһына ҡарата теге тәнҡит күҙлегенән яҙылған памфлет дип ҡабул итәм мин. Сөнки ул йышыраҡ күбеһенсә тап бына Зәйнулла Ишанға ҡарата тәнҡит күҙлегенән әйтә. Бына теге беҙҙең мосолман ойошмаларының тарихы буйынса, ғөмүмән Башҡортостандағы ислам тарихы буйынса иң абруйлы белгестәрҙең береһе Лариса Ямаева булған. Һәм ул бер нисә мәҡәләһендә бына суфисылыҡ тарихаты тураһында һүҙ барғанда, ул шунда Зәйнулла Расулов тураһында, Абдрахман Расулов тураһында мәҡәләләр яҙған бит инде. Һәм шунда ул телгә алып китә бик йәш ҡына теге Зәйнулла Расуловты йәҙитселектең вәкиле тип ҡабул итәләр, яҙалар ти. Әммә киреһенсә Зәйнулла ул консерватив ҡараштағы теге мөғәллим дә консерватив ҡарашта булған һәм ғөмүмән мосолман руханиһы булараҡ та консерватив ҡарашлы кеше булған ул. Һәм был йәһәттән уны йәҙитселеккә, әйтәйек, мына Ғалия мәдрәсәһе тулыһынса, ул мына йәҙитселектең тулыһынса вәкилдәре һәм Бабич был йәһәттән ошо мәктәптең вәкиле ул. Ғалия мәдрәсәһенең вәкиле бит инде ул. Шуны тамамлаған, уҡыған һәм ошо уның тәнҡит күҙлегенән ҡарашы ла Бабичтың уның формалашҡан тап ошо Ғалия мәдрәсәһендә. Рәсүлия мәдрәсәһе ул икенсе төрөрәк. Һәм бына белгән йәҙитселек юнәлеше Рәсүлия мәдрәсәһендә тап Зәйнулла Ишандың улы Ғабдрахмандан башланған, Расуловтан. Тап бына ул һәм Лариса Ямаева шуны билдәләп үтә. Бына Ғабдрахман Расулов ысынлап та, ул ысын йәҙитсе булараҡ бик күп реформалар үткәргән. Ул теге ниндәйҙер демократик теге юнәлештәге үҙгәрештәр индергән һәм ул хатта төрлө яңы нидәр төҙөткән шәкерттәргә яшәргә урындар, төрлө шөғөлдәр менән шөғөлләнергә инде, ижади яҡтан да шөғөлләнеү өсөн яңы гәзиттәр булдырған. Уның хатта үҙенең ошо мәдрәсәнең аптекаһы булған, ойоштороп ебәргән ул. Һәм аптекала, ошо аптека даруханала тулыһынса теге бушлай биргәндәр дарыуҙар. Дарыуҙар бына кемдәр ҡытлыҡ кисерә, ғаиләләр, шул ярлы ғаиләләргә һәм башҡаларға ысынлап та бушлай дарыуҙар биргәндәр. Бына бөтә ошо реформалар күбеһенсә ул Ғабдрахман Расуловҡа бәйле. Бына ул был йәһәттән һәм Бабич быны телгә алып китәләр. Бына уның китабын нас дигән эпиграммалар циклы бар. Шунда ла ул Зәйнулла Ишанды тәнҡитләп ала, шулай эләктереп ала ла һәм улына мөрәжәғәт итә.
Без ышанабыз, теге һез ошо элекке ялган төрле нәмәләргәдән арынып, уларды ситкә ташлап, ысынлап та теге ысын гыйлем, ысын белем, ысын рух кояшын яктыртырбыз дигән һымак формула инде. Теге мөрәҗәгать итә бит инде. Һәм бында ла ошо репортажында, памфлетында ла Бабич ысынлап та ул унда ошо яшь шәкертләрнең фикерләрен телгә алып китә һәм улар ысынлап та унда әйтеп китәләр инде. Бәлки ысынлап та ошо яңа яшь безнең хәзрәтебез имамыбыз, ул бәлки ысынлап та яңа тәртиптәр индерер һәм бындагы мөхитте ысынлап та яньләндереп, яхшыртып ибәрер дип әйтәләр. Буны бит ул нисек килеп сыга. Һәм ысынлап та Артабан Габдрахман Расулев үзен күрһәтә, ул тәүдә был яһәттән бына минеңсә уның намыслы булуы, ул теге бирегез миңа был урындарды, мин хәзер бында хуҗа булып ултырам дип теге барып даулап йөрмәй бит инде. Минең атайым булган, мин хәзер уның дәвамы дип. Теге юк, киресенчә ул уялып кына теге ярамай дип теге кире карашта тәүдә була бит инде. Һәм бәхәсләшеп ала теге ошо йыелышта бөтә ошо билдәле кешеләр менән Троицкийның. Әмма улар теге бөтәһе лә бергәләшеп уны үгетләйләр һәм ул ризалык бирә инде. Уның тураһында бик югары фикердә Ризаэддин Фахриддин булган бит инде. Габдрахман Расулев тураһында. Уның тураһында бик югары фикердә Ризаэддин Фахриддин булган бит инде. Габдрахман Расулев тураһында. Та ул дәвам итһен юлын дип ата. Кандидатура булмаган мәллә башка. Башкалар булгандыр инде ул. Бабич уларды бик телгә алып китмәй ул. Теге бында ул уның тип теге ихтибары Расулевтар гаиләһенә бәйле. Теге Расулевтар аталуы Расулевтарга бәйле бит инде. Шуныһын да әйтеп үтәлек, ни Шайздабаевич, ни ул бына теге ниләргә ышанмай. Ул шуны язып та үтә. Теге әле генә ерләнек ди, теге ни Зайнулла ишанды ди. Шундук ди, теге кешеләр килеп, теге ни тупрагын алып китәргә тырышалар ди, кадый башлайлар ди, теге сиратлашып киләләр ди, теге ни был тупракта алып кайтабыз, хаклайбыз, теге изге дигән тупрак ди. Һәм шунда хатта Бабич казып кына бетереп куймаганнар инде дип теге көлеп яза теге ни. Шуннан теге ни яза әле генә ерләнек ди, икенче көненә шундук төрле легендалар барлыкка килә башланы ди. Теге ул мәсәлән ышанмай теге төрле әүлиялек темаһына ышанмай Бабич, уныңса фикеренсә бул теге кеше уйлап сарган әйберләр дип нитә инде кабул итә. Һәм төрле имеш-мимештәр йөри башланды ди. Шундук икенче көненә үк төрле кемдер теге һәм без бит әле теге шуга бәйле теге кешеләр элек һөйләгән теге уның күрәзәселек, теге кешене давалау, теге хәләтләре тураһында әйтәләр бит инде. Нисек теге кешеләрне давалагандар һәм башкалар. Үзенең материалны мәсәлән Бабич шулай тураннан-тура әйтә, минеңсә бу кешеләр уйлап сыгаралар дип теге хәзер менә теге кеше китеп баргас, теге уның тураһында төрле легендалар сыгара башлайлар дип әйтә инде. Шундай фикердә әйтеп китә, язып китә менә. Габдрахман Расулев Нақшбандия әйтмәнем, Нақшбандия тарикатының да йөргән кеше, то есть ул суфи була бит инде. Суфиларның үзләренең шул теге аскетизм, теге мистика дигән нәмәләре бар инде һәм улар әйтәләр инде имеш алдан күрә белгәннәр дип инде. Алдан күрә белгәннәр вакыйгаларда һәм шул вакыйгаларда куллана алганнар да инде. Мәсәлән, халык араһында ла теге төрле риваяттар йөри безнең халык араһында, мәсәлән, дингә кайтып калсак, ислам динендә инде үзенең таза динде алып карасак, йолагы теге әдәп дип әйтәбез, әдәп әхлакһыз, әдәп әхлак димәм, ялгыш әйтәм. Йолагыз, гурф йолагыз, буны әйтә, гурф әдәп диләр бит инде. Шуны карасак, мәсәлән, ислам динендә 3-7-40 укыту юк, мәсәлән.
Ә безнең халыктарда ул бар. Төрки халыктарында һәм бездә кайһы берәр уны борынгы мәҗүсилекме имәлә сагыштыралар Тәңрегә нимәме. Ә кайһы берәүләр әйтәләр инде уны вакытында Зайнулла Расулов инде Габдрахман Расуловның атаһы индереп калдырган инде. Чөнки ул алдан күргән диләр бит аны күп ерләрдә күп галимнәрне Кутб заман дип әйтәләр бит инде. Русча әйткәндә полис времени. Алдан күрә белгән дин юкка сыгасак шу илдә һәм халык динне онытмаган өчен менә шуга угатканда өчен ятәһен укытканда шул вакытта мәҗлесләрдә елып аят аштарында инде әйтәйек инде менә безнең яктарда әйтәләр инде. Шунда Аллаһта искә төшерәләр, Кур'ан сүрәләре укылган өчен индереп калдырган дигән фикер дә йөри инде. Уны әлбәттә без берничә дә исбат та итә алмыйбыз, инкар да итә алмыйбыз ул нәмәне. Менә шуның аркаһында атеистик заманда, менә Хикән елысында Совет усырында шулай итеп дин килеп киткән диләр инде менә. Габдрахман Расулов уның улы бит инде менә ул күптәр әйтәләр бит инде Зайнулла Расулов үзенең нәмәһен төрле Дагестанга тапшырган дип әйтәләр бит инде башка ергә, ләкин менә басма китапларда ала, әдәби китапларда ала, журналларда ала осрай әйтәләр, унда күп нимәләр шул вакытта үлеп киткәннән теге ядалар бит инде. Мәхдүм Ишандың улы Габдрахман атаһының варисы һәм уның нимәһе дип алып китәләр инде. Уның урынына калган кеше дип әйтәләр инде. Ул Ишан булып, ул иң төп кеше булып калган дип теге уга берилгән дип ядыла инде. Күп теге күренекле шул вакыттагы дини шәхестәр уның турында шәп ядып китәләр инде. Тимәк, ул улына калдырган була инде уның нимәһен, вазифаһын дип әйтәйек инде. Ислам тәгълиматын тотучылар менән үзәк араһындагы аңлашылмасанлык тыуган вакыттар күп була. Шул ук вакытта был уларга Рәсәй империяһына, Советтар Союзына куркыныч санаганда уртак ватанды һаклап сыгырга камасауламай. Габдрахман Расулов һәм шул замандагы дин әһелләре яберләнүләрен, эзәрлекләнүләрен, репрессияга дусар итүләрен онытып, дин кардәшләрен дөйем дошманга каршы өндәр күз таба. Шул аркала улар Советтар Союзында ислам диненең нинди авыр хәлдә икәнен белеп, мусламандарды үз ягына ауларга тырышкан немец пропагандаһына алданмай, илгә каршы истән сыгыш яһаучы көскә әйләнмәй. Киске фүгәзите Азамат Абуталипов әзерләгән мәкалә.